Бу тарих моннан 2000 ел элек яшәгән Гайса исемле кеше турында. Гайса турындагы дөреслекне балалар ничек белгәннәрдер? Ансы безгә билгесез. Бәлки, ул булай булгандыр. Seni birersi kurdu mu? Yok, minne de. Seni kurmadı. Yarar, eyde, tezirek. Sen nigine desen de Benyamin, Gaysa'nı men Allah jibergen dep oylayım. Ул mucizalar күрсәткән өченме? Алар фокус кына булса. Әйе, аңлатып бир безгә. Яил, моны аңлатып торырга да кирәк түгел. Могҗизаны бер Алла гына эшли ала. Сукырлар күрә башлый. Шундыйракмы? Әйе, Ышанмыйм мин ул mucizaларга. Ә мин ышанам. Сара, син нишесең монда? Ишәккә ошарга салырга онытканмын. Гайса турында сөйләшкәнегезне ишеткәч, мине дә тыңлыйсым килде. Гайса турында нәрсә беләсең инде син? Күп беләм. Әбием аның әнисен белә. Гайса турында ул миңа бик күп сөйләде. Аның ничек тууы турында. Бу искиткеч хәлләр. Мәрьям Насрада яшәгән гап-гади бер кыз булган. Йосыфка кияүгә чыгарга җыенып йөргән чагы булган. Аның янына Алла Җибраил фәрештәне җибәргән. Курыкма, Мәрьям, Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Авырга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ничек шулай була ала? Мин бит әле кыз бала. Сиңа изге рух иңәр һәм Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәр. Шуңа күрә ул бала изге булыр һәм Алла улы дип аталар. Мәрьям фәрештәдән курыкты микән? Әгәр фәрештә минем белән сөйләшсә, мин дә куркыр идем. Шуннан ни булган? Насара халкы, тыңлагыз. Август кайсар. Һәр кеше үзе туган шәһәргә килеп язылырга дигән закон чыгарыла. Исемлеккә теркәлергә. Дигән буйрык бирелде. Һәр кеше Йосыф та Мәрьямне алып, үзе туган Вифлеемга китә. Алар Вифлеемга килеп җиткәндә, шәһәр халык белән тулган була. Унарга урын эзли башлыйлар. Бер җирдә дә бүлмә булмый. Аларга мал абзарында тукталырга туры килә. Мондагы кебекме? Әйе, шушының ише. Нәкъ шул төндә Гайса туа. Ерак түгел тауда көтүчеләр була. Алар анда көтүләрен саклый. Шунда кинәт фәрештә пәйда була. Бүген Давыд шәһәрендә коткаручы туды. Ул Мәсих, Раббы. Көтүчеләр шундук баланы күрергә дип китәләр. Күз алдына китерегез. Ә ул утлыкта ята. Әнә мин ишәккә печән салдым бит. Шундый утлыкта. Мәрьям белән Йосыф Гайсаны Иерусалимдагы Алла йортына алып киләләр. Анда аларга гомере буена Алланы яраткан Шимон очрый. Хәзер инде Раббым биргән вәгъдәң буенча кулыңны иминлек белән җибәрәсең. Алла Шимонга Гайсаны күрмичә үлмәсең дип вәгъдә иткән була. Инде менә коткаручыны күрдем. Аны Алла үзе сайлаган. Эмин булыгыз, балалар. Алла кечкенә Гайсаны үсеп җиткәч, һәр кешенең уйлаган, сөйләгән, эшләгән әшәке эшләрен кичерү өчен сайлаган була. Алла мондай эшләрне гөнаһ дип атый. Гайса туган, үсеп җиткән. Ә малай булганмы соң ул? Булган. 12 яшь тулгач, Гайса әнисе һәм әтисе белән Иерусалимга барган дип сөйли әби. Гайса Аллаһы йортында өйрәтүчеләр белән сөйләшкән. Кем малайы бу? Каралар инде сораулар бирә. Ул Насарадан. Безнең белән кайтып киткән дип уйлаган идек. Артык кыюлыгын кичерегез. Шуннан соң алар өйләренә кайталар. Гайса бик акыллы бала булып үсә. Аңа сукмакларны турайтыгыз. Һәрбер үзән тутырылсын.
Һәр тау Бер вакыт Гайса шундыручы Яхья янына килә. Яхья Алланың сүзен үтәргә теләүчеләрне суга чумдыра. Ул Гайсаны да чумдыра. Күктән, син минем сөекле улым, син минем куанычым дигән тавыш килә. Аллаһның сүзләрен анда булган бөтен кеше ишетә. Аннан нишләгән? Шуннан соң ул ил буйлап Алла турында сөйләп йөри башлый. Ни хәл? Исәнме? Гайса үзе туып үскән Насарага әйләнеп кайта. Бер көнне ул Алла йортына килә. Аксакаллар аннан изге китапны укуын сорыйлар. Гайса һәр кеше Алла белән мәңге яши алсын өчен Алланың аны җиргә җибәрүе турындагы үзәкне укый. Миндә Раббының рухы. Ул мине фәкыйрьләргә яхшы хәбәрне җиткерергә, әсирләргә азатлык, сукырларга күрә башлауны игълан итәргә, җәберләнгәннәрне иреккә чыгарырга, Раббының шәфкать күрсәтә торган юлын хәбәр итәргә җибәрде. Ой Шәгыя пәйгамбәр китабыннан. Бу бит остасы Юсуф. Асих кашан килер икән? Бу бик шәп остаз. Сез бу сүзләрне тыңлаганда, монда язылганнар үтәлде. Нәрсә үтәлде? Моны фақат Мәсих кына тормышка хак сүз әйтәм. Бер пәйгамбәрне дә үз илендә кабул Әле сөйләп итмиләр. бетермәдем. Гайса Галилея диңгезе буена китә. Шимон, тирәнгәрәк кирегез дә. Дусларың белән җәтмәләрегезне салыгыз. Остаз, без төн буе тырыштык. Берни дә эләкмәде. Син кушасың икән. Җәтмәне сала. Якуб! Яхья! Яхья, Якуб! Бирегез монда безгә ярдәм итегез әле. Килер идек таbii. Үзебезнең дә эш күп бит. Петр нәкъ шул вакытта Гайсаның Алла улы икәнен аңлагандыр. Петр куркып кала, чөнки ул инде бик күп ялгышлыклар эшләгән була. Шундый көчле, изге зат, ничек инде минем кебек гөнаһлы кешене кабул итә алсын дип уйлый ул. Раббы, калдыр мине. Мин гөнаһлы кеше. Курыкма, бүгеннән Миңа китәргә кирәк. Миңа да вакыт инде. Миңа да. Сау булыгыз. Сау бул. Исән бул. Беньямин, кайда йөрдең? Дусларың беләнме тагын? Әйяти, Хәләфтә бар идеме? әйяти. Шул малай белән уйнамады. Нишлә әйттем инде мин сиңа? Әти, Аның әтисе Гайса турындагы җин юк барга шана. Шуны беләсеңме син? шанса не була. Без шуңа шанабыз. Алла безгә бөек патша җибәрәчәк. Ә Хәләфнең әтисе шул патшаның абзарда тууына шана. Әкият. Хәләфнең әтисе хаклы булса, Беньямин, әйтәсе сүземне әйтеп бетердем мин. аңладым. Алланы эзләгез. Чөнки аны табып була, аны чакырыгыз. Ул хәзер якын. Гөнаһлы кеше бузык юлыннан, закон бузучы ниятеннән кайтсын һәм Аллага таба бурылсын. Алла ул шәфкатьле. Бар гөнаһларыгызны ярлыкар һәм сез тынычлык. Туктагыз, мин хәзер сезгә бүген ниләр булганын сөйлим. Сөйлә. Алла йортында Гайса Худайның яратуы турында сөйли.
Алла йортының іші тулы кеше. Тышта да халык Гайсәне көтеп тора. Гайса, Гайса, кызым үләргә ята зинһар. Илсана безгә. Аңа 12 генә яшь бит әле. Ярдәм, зинһар өчен. Яһир, Борчыманы, Яһир. Гайса, кызым үлде. Мәшәкатьләмә остазны. Курыкма. Ышан гына, терелер кызым. Нәрсә бит? Балам, тор. Ашарына бирегез. Кит аннан, шулай булдымы? Әйе, аның ширле булуына бер кем ышанмас иде. Әти әйтә, Гайсәнең дуслары дөрес эшләмиләр ди. Барысы да гөнаһка баткан ди. Әйе, тик Гайса кешеләрне ярата. Беркемне дә аерып тормыйча, барсына да ярдәм итә. Әти миңа Матта исемле бер кеше турында сөйләде. Ул шәһәр капкасы төбендә салым җыеп утыручы булган. Миңа ияр. Гайса сайлап алган 12 шәкерт арасында Маттай да булган. Иң якын дуслары буларак Гайса белән бергә кешеләргә Алла турында сөйләп йөргәннәр. Аның белән Гайса Петр дип атаган Шимон булган. Петрның абыйсы Эндрей, Якуб, Яхья, Филипп, Бартоломай, Маттай, Фома, тагын бер Якуб, тагын бер Шимон, Якубның абыйсы Яһуд һәм Яһуд Искариот. Ничек барысында исеңдә калдырдың? Акыл иясе бит ул. Үзең надан булгай шулай дип уйлыйсың инде ул. Надан түгел мин. Карт ишәгең төсле. Эй, бәйләнчек, ул минем Кем дустым. маканчы? Кем? Минме? Димә аңа. Кем миңа каршы? Әллә синме? Бир шуңа берне. Күрсәтмәгәне. Тындыр шуңа. Шәпәйде. Ныграк сок. Әнә шулай. Тагын берне бир. Тундыр берне. Кара әле. Ой, авырттырасың. Белмәсәк, җәрәхәтең ныграга уртыр. Нәрсә булган? Сугыштылар. Лия синнән сорамыйлар. Гафу ит. Эй, хәләф белән сугыштык. Алар Гайса турында сөйләштеләр. Сараларның абзарларында очрашалар алар. Гайса турында сөйләшүләрдән яхшылык көтәсе юк. Безнең патша түгел ул, һәм булмаячак та. Әти, бәлки ул чынлап та Алла улыдыр. Булды, җитте. Улың белән артык кырыс түгелме син? Юк, кырыс түгел. Тиздән бу сөйләшүләрнең кирәге калмас. Гайсаның яшеннәре арасында сатлык җанны табарбыз дип ышанам. Ул чакта дөньяны булгатып йөрүчеләр бетәр. Дошманыңны ярат. Үзегезгә нәфрәт тотучыларга яхшылык эшләгез. Рәнҗетүче өчен дуга кылыгыз. Бер яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Үз киемеңне тартып алган кешегә күлмәгеңне дә бир. Сораучыны һич тә буш итмә.
Әйбереңне тартып алсалар, аны кире сорап алма. Үзегезгә теләмәгәнне башкаларга эшләмәгез. Аның кем икәнен беләсем килә. Син аны Мәсих дип уйлыйсыңмы? Кем ул Мәсих? Нәрсә дигән сүз ул? Бу турда Алла йортында сөйләштеләр. Мәсих ул, вәгъдә ителгән дигән сүз. Әйдәгез аның артыннан. Ризыклар бигрәк тәмле. Айсаның могҗизаларын күрдеңме? Ашану да кыен. Ул гөнаһларның дусты. Ул нишләй монда? Белми. Нәрсә эшли ул? Бу хатын-кызның кем икәнен, аның нинди языклы икәнен чынлап та пәйгамбәр булса белер иде. Аның кемлеген беләм, Шимон. Инде хәзер тыңла. Бурычка акча алган 2 кеше булган. Берсе 500 көмеш тәңкә, икенчесе 50-не. Тик бурычларын түли алмаганга күрә, әҗәт аларны кичерә. Кайсысы аны ныграк яратырсың? Мин күбрәк кичерелгәнедер дип фараз кылам. Син хаклы. Күрәсең аны. Иңә килгәч аяк юарга су да бирмәдең. Ә ул күз яшьләре белән юды. Чәчләре белән сөртте. Син мине сәламләп үпмәдең дә. Ә ул бер үзлексез аякларымны үбә. Син минем башыма май сөртмәдең. Ә ул аякларыма исле май сөртте. Ни сәбәптән? Чөнки гынаксы күп иде, һәм алар кичерелде. Шуңа күрә аның мәхәббәте зур. Аз кичерелгән аз ярата да. Гынахларың кичерелде. Шулай дип әйтергә ул ничек җөрәт итә? Ышануың коткарды сине. Әти, күтәр әле мине. Менә әйдә. Хәзер күрәсеңме? Әйе, Гайса чыга. Карагыз, әнә үзе килә. Шәшүче орлык шәшәргә чыккан. Орлыкларның кайберләре юл буена төшкән һәм тапталган. Аларны кушлар чүпләп бетергән. Ташлы туфракка төшкәннәре. Кишелеп чыксалар да дым булмаганлыктан кибеп беткәннәр. Кайберләре чытырманлык арасына төшкән. Чытырманлык аларны басып киткән. Башкалары яхшы җиргә төшкән һәм кишелеп чыгып 100 тапкыр артыграк уңыш китергән. Мәсәлнең мәгънәсе менә шундый. Орлыклар Алла сүзе. Орлыкларның юл буена төшүе. Кешеләр сүзне ишетә, әмма иблис алар кутылмасын өчен ул сүзне урлый. Шәшелгән орлыкларның уңдарышсыз ташлы туфракка төшүе исә сүзне шатланып кабул итәләр. Тик аларның тамырлары юк. Һәм ышанулары кыска вакытлы. Сынау вакытында алар чигенәләр. Чытырманлыкка төшкәннәре сүзне ишетәләр. Ләкин тормыш мәшәкатьләре, байлык һәм ләззәтләр аларны басып китә. Һәм җимешләре өлгерми. Ә яхшы туфракка төшүе сүзне ишетеп ихластан һәм яхшы күңел белән ул сүзне тотучы кешеләр. Алар түземлектә җимеш бирәләр.
җимерелә. Әле кулабыз değil. Дулкыннар бигрәк көчле батабыз, коткарбыз икән, Стас. Gitmiş, tutuldu. Allah'a şükür. İmanıгыз кайда? Миңа ошый үзе. Күпме тора? Нафан, Нафан! Ишеттегезме, Гайса монда килә ди. Монда килә? Шәһәргә килеп җитә язган. Әйдә, тизрәк булыгыз. Беньямин, гафу ит мине. Гафу итәсеңме? Стас, халыкны тарат. Якын тирәдәге утарларга, авылларга барып, үзләренә ризык эзләсеннәр. Монда бит кеше йөрми торган урын. Аларга ашарга сез бирегез. Безнең 5 икмәк тә 2 балык кына бит. Шушы икмәкне биргән Аллаһ Тәгаләгә, бар галәмнең хуҗасына шөкранә кылам. Hayya! Mucize! Гайсаның Алла улы булуына һаман да ышанмыйсыңмы? Кайда йөрисең син? Әти, мин дөресен әйтергә тиеш. Без Гайсаны күрергә бардык. Нигә? Үз күзләрем белән күрсәм дә, һаман ышанып бетә алмыйм әле. 2 балык һәм берничә икмәктән ул шул кадәр күп ризык ясады, бөтен халыкны ашатты. Янафан, ул чыннан да Мәсих булса? Юк нәрсәгә, дөрес булса да ышанма. Без нишлик соң? Китап нәрсә ди? Аны ничек аңлыйсыз? Бар күңелең белән, бар җаның, бар көчең, бар гакылың белән Аллаһны ярат. Якыныңны да үзеңне яраткан кебек ярат. Әйе, шулай итсәң яшәрсең. Якының кем? Бер кеше Иерусалимнан Әрихәгә барганда, юлбасарларга эләгә. Кыйнап үлем хәлендә калдыралар аны. Үтеп барган бер рухани аны күрсә дә туктамый. Левелида узып барышлый бу кешене күргән, тик юлның икенче ягына чыгып киткән. Бер самарий исә шул ук юлдан үтеп барганда, бу кешегә тап булган, аны күреп бик кызганган. Янына килеп, яраларын шәраб белән юып, зәйтүн май сөртеп бәйләгән. Үзенең ишәгенә утыртып, кунак йортына алып килгән. Аның турында кайгырткан. Икенче көне киткәндә йорт хуҗасына 2 динар биргән. Аның турында кайгырт, әгәр күбрәк сарыф итсәң, әйләнеп кайткач түләрмен дигән.
Шушы 3 кешенең кайсысы синеңчә ул кешенең якыны була? Аңа шәфкать күрсәткәне. Син дә шулай эшлә. Балаларга минем янга килергә ирек бирегез, тыймагыз. Алла патшалыгы шундыйларныкы. Хагын әйтәм. Алла патшалыгын балалар кебек кабул итмәүче анда керә алмый. Минем хакка балаларны кабул итүче, мине һәм мине җибәрүчене кабул итә. Чөнки иң кичкенәгез иң улыгыз. Мәрхәмәт. Эй, кем килә анда? Нәрсә булды? Әлегенә насаралы Гайса узды. Гайса! Давыт улы! Кызган мине! Муҗизалар ясый. Бәлки ул бөтен нәрсәне үзгәртә алыр. Ничек уйлыйсың син? Безгә ярдәм итә алыр микән? Миннән нәрсә телисең син? Күзләрем күрсә иде. Ачыл. Ышануың күзеңне ачты. Мин күрәм. Барын да күрәм. Күрәм бит мин хәзер. Җәмәгать, бу кеше чыннан да пәйгамбәр. Шул күзе бит. Хак юлны күрсәт безгә. Мин аны күрәм. Менә ул. Ник агачка менә микән ул? Буе кичкенә булгач, халык арасыннан Гайсәне күрми бит. Зәкәй, төш тизрәк. Бүген мин сиңа кунакка киләм. Миңа? Кем аңа кунакка барсын? Үлсәм дә бармас идем. Гайсәне Зәкәй каян белә? Харам мал ясә. Әйтәсе дә юк. Шундый тәмле, ашап карады. Саң алып бирегез аны. Алма кирәкме? Ай, рәхмәт. Җимеш су эчәсеңме? Тыңлагыз. Хәзер мин байлыгымның яртысын өләшәм. Берәрсен алдаган булсам, аңа 4 тапкыр артыграк бирермен. Күзләремә ышанмыйм. Җиганын өләшүче, салымчы, шафкатсыз. Бүген бу йортка кытылу килде. Чөнки ул да Ибраһим нәселеннән. Адам улы югалганны табарга коткарырга килде. Тыңлагыз. Без Иерусалимга барабыз. Анда Алла улы турында әйткәннәр тормышка ашар. Аны мәҗүсиләр кулына бирерләр, мыскыл итәрләр. Аннан көләрләр, мәсхәрәләп төкерерләр, кыйнарлар. Һәм ахырда үтерерләр. Ләкин 3нче көнне ул тереләчәк. Исәнме, Сара? Сәлам. Нихәл? Нәрсәдер үзгәргән монда? Әйе, Сараның ишәге юк. Мин аны вакытлыча биреп тордым. Кемгә кирәк булган синең ишәгең? Остаз, шәкертләреңә кычкырмасыннар. Сезгә шуны әйтәм, алар тынсалар, ташлар кычкыра башларлар.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Nega şulay aşığı çıktı Gayse'nin? Allahu g'azab turgan yurtni bozorga aylantirganlar. Benim yurtum ibadet yurtu deb yozilgan. Siz onu yolbasarlar uyasına aylandırdınız. Benim mallar yanımda yegire. To'xta! To'xta! Ozg'ina endi. Нишләп шулай аз? Sizge aytam. Bu xатын barısından da kübrak berdi. Çünkü başkalar üzlerinden artkanın gına berdiler. Ol fakir bulsa da aşarına digenin berdi. Stas, senin hak sözler söylüğünü hem riyasız buluğunu şulayık Allah yoluna hakikatka iretüğünü biliriz. Aytali, Rim Kaysarına salım tülöv bizning için kanununu buzu bulama. Ustoz, saq bul, o'tirtirga shamoli. Dinar ko'rsatыңыз әле. Gümüş tenkeden. Kim yüzü hem isimi düşürülgen? İndi şulay bulgaç. Siz Kaysarnıkın, Kaysarga, Allah'nıkın Allah'a birigiz. Nerseydesin? Ya, nerseydesin? Ay, nerseydesin? Barağız. Pyotr, nişli ekan olanda? Kutulu bayramını paslığa riziklar ala buğay. Gazap çekkençiге kadar şuşu beyram aşın sizning bilan birga aşarga bek tilagan edim. Allah patşalığında ol başkarılmışa men ani endi aşamayacakman. Bizga yüzüm jimishlarin beruvchi Allohı, sen buyuk ham rahimli. Alığız hem bölüşüp işiriz. Bizga şuşu ikmakni beruvchi Allohı, sen buyuk ham rahimli. Bu sizning haqqa berila turgan tanim. Meni xatirlab şulay ishlagiz. Bu kasa benim kanım bilan rastlangan yana kilishu belgisi. Mena xiyanat etashak kishi de bu tabın artında o'tira. Hayır adam ol aldan belgilangan yo'l bilan bora. Lakin ona xiyanat etuvchiga qayg'i Bulmasla. Mümkün değil. Nişik indi? Rabbi kim o? Rabbim, men sening bilan turmaga da, o'limga da borurga azirmi? Fikir tingla. Bugün ateş qishqirganchi mendan 3 topqir voz kechashaksin. Судьялар karar çıkardı.
Йонафан, нәрсә булган? Теге бүйек патшаның хакимлеге бетүгә таба бара шикелле. Әле генә судтан хәбәр алдым. Гайсәнең бер шәкерте Яһүд Искариот аны төрмәгә утыртуда булышырга ризалык биргән. Ничек риза булган мондый эшкә? Бик җиңел, 30 көмеш тәңкәгә. Кич белән. Алар Гайсәне кулга алачаклар, аннан кача алмас. Юк. Кирәкми. Яһүд. Адам улын үбүең белән сатасыңмы? Раббы, пычак алыйкмы әллә? Кулга алыгыз аны. Туктагыз, җитәр. Бу мөгъҗиза. Юлбасарны тотарга чыккан кебек кылыч күтәреп килгәнсез. Һәр көн сезнең белән Алла йортында булдым, һәм сез кул күтәрмәдегез. Ә хәзер сезнең вакыт. Караңгылык хакимлеге. Кулга алыгыз. Näge, bu patша kiyimi. Әйтәле, минем белән нәрсә булачак? Безне дә тоткарырсың микән? Бик тоткарышы. Бу да Гайсә белән бергә йөри иде. Минем аны күргәнем дә юк. Мин күрдем аларны. Син дә шуларның берсе бит. Юк, сез нәрсә? Карагыз әле, бу кеше дә Гайсә белән иде. Галилеядан улда. Эй, йөрмәле. Нәрсә? Ни сөйләгәнен дә аңламыйм. Нафан! Ни булды, Беньямин? Гайсәгә куркыныч яный. Башкаларга хәбәр итәргә кирәк. Кем сукты сиңа? Я, пәйгамбәр. Әйт әле. Туктагыз. Туктагыз дим. Шурага алып барыгыз. Атла. Әйт безгә, син Мәсихме? Әгәр әйтсәм, ышанмаячаксыз. Сездән сорасам, җавап бирмәячәксез. Шушы вакыттан башлап Адәм улы кодрәтле Алланың янында уң ягында утырыр. Димәк, син Алла улы?
Син үзең әйтеп торасың. Шулай дип әйтергә, аның ни хакы бар? Аллага тиңли бит бу. Аның нәрсә әйткәнен барыбыз да ишетте. Аны Пилатка илтер. Гайсәне Понти Пилатка алып баралар. Пилатка? Ул бит Рим дәүләтенең иң явыз башлыгы. Ул инде меңләгән кешеләрне агач хачка кадаклап үтерде. Атла! Шулай иртәнге сәгатә. Ни телисез миннән? Ул безнең халкыбызны котырта. Алла йортында гауга китереп чыгарды. Аңа нинди җәза биреләчәк? Җәзаларга. Мин аны хөкем итәрлек сәбәп күрмим. Бер нинди. Ул гаепле. Кайсарга салым түләмәскә өйрәтә. Үзен Мәсих дип атый. Патша ди. Патша? Син яһүдләр патшасымы? Син әйттең. Ул Галилеядан башлады, инде монда килеп җитте. Галилеядан? Син нәрсә Галилеялымыни? Ул чакта аның белән Хирод патша шөгыльләнсен. Ул бит хәзер Иерусалимда. Илтегез янына. Кем дип атыйсың син үзеңне? Илчеләр дип кемнәрне атыйсың? Сине мөгъҗизалар кыласың икән диләр. Миңа да берне күрсәт. Патшам, ул бар халыкның акылын бутый. Үзен патша дип атый. Патша? Бума? Галиҗанат. Язаларга. Пилатка илтегез. Бу аның җире. Үлемгә тартырлык бер гаебен дә тапмадым. Камчы белән соктырырга һәм җибәрергә. Бәйрәм хөрмәтенә бер кеше азат ителергә тиеш. Барабны җибәр. Ә моны? Әйе. Язага тар. Барабны җибәр. Кошка кодокламына! Син, камчылады. Ник газаплыйсыз аны? Тимәгез аңа. Ул бит Мәсих. Ул бер башарлык кылмаган. Yoldir! Dik bunlar! Dik hareket! Durma yolda! Gittim! Ventilasyona! Алар аны үтермәсләр бит. Dur! Durdular! Sivaycan! İstemem geçe! Шимон Курейдән. Mında gel!
Лейтенант! Ағылу! Yakına gel, biz ol, bizle gel. Sakın! Hadi sen gel. Aşık gel. Aldı giber. Атам кешір аларны. Нишләгәннәрен белмиләр. Башкаларны коткарды, үзен дә коткарсын. Мәсих икәнсең, құтқар үзеңне, төш кайстан! Үзең өчен дә мөгъҗиза кыл. Нәрсә язылган анда? Яһүдләр патшасы дип. Гайса патша булгач, нигә алар алай эшли? Белмим шул. Йонафан. Ничек уйлыйсың, бәлки? Нәрсә соң бу? Атам! Рухымны кулыңа тапшырам. Мин кабер өчен мәгарә әзерләдем. Остазның гәүдәсен алып китәргә рөхсәт итегез. Рөхсәт алыгыз. Гафу ит, Раббыбызның гәүдәсе артыннан бардык. Кая, ярдәм итим.
Тизрәк булыйк, котылу бәйрәме җитә. Гайсәне яңадан күрмәбез микән инде? Туктагыз әле. Сез нәрсә, аның әйткәннәрен хәтерләмисезме ни? Нәрсәне? Мин хәтерлим. Исегездәме, 3 көннән соң үледән терелеп торам дигән иде Гайсә. Карагыз әле, ташны этеп куйганнар. Ник исәнне үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Ул терелде. Исегезгә төшерегез. Ул сезгә Адәм улы гөнаһлылар кулына тотып бирелергә, хашка кадакланырга һәм 3нче көндә терелеп торырга тиеш дигән иде. Тыңлагыз, кабер мәгарәсе ташы этелгән. Раббының гәүдәсе. Анда юк. Юк. Ике фәрештә әкимнәре балкып тора. Ник исәнне? Үлеләр арасыннан эзлисез. Диделәр безгә. Чынлап. Ышанығыз. Бу шулай. Кабер мәгарәсе буш. Раббыбызның гәүдәсе анда юк. Син ышан безгә. Раббы чынлап та терелгән. Ул Шимон янына килгән. Юлда күрдек аны, ләкин танымадык. Ипи сындырганда гына таныдык. Юлда? Никуланда барган икән? Иминлек сезгә. Ник каушап калдыгыз? Ни өчен күңелләрегезгә шундый шик керә? Кулларыма, аякларыма карагыз. Кагылып карагыз, бу мин. Рәкнең тәне һәм сөяге булмый, ә минем күргәнегезчә тәнем дә сөягем дә бар. Изге китапларда минем хакта язылганнар үтәлергә тиеш дип әйткәннәрем тормышка ашты. Мәсих азап чигәргә. 3нче көнне терелергә тиеш дип язылган. Иерусалимнан башлап бар халыкларга аның аркылы тәүбә итү игълан ителергә тиеш диелгән. Халәф миңа Гайса Алла улы дигәч ышанмаган идем. Хәзер инде аның мөгъҗизаларын күрдем. Алланың яратуы турында сүзләр ишеттем. Нинди кытышкы яза. Ансын да күрдем. Хашка кадаклаганнарын, ничек үлгәнен, гәүдәсен хаштан төшергәннәрен һәм алып киткәннәрен. Мин инде Гайсәне яңадан күрмәм дигән идем. Аннан соң мөгъҗиза булды. Алла үтәде үз сүзен. Алла Гайсәне үледән терелтергә вәгъдә биргән. Һәм ул әйткән, әгәр дә без Гайсәнең Алла улы булуына ышансак,
безнең өчен үлүенә, аның белән мәңге яшәрбез. Мин моңа бик шат, чөнки шулай булуын телим. Менә бөтен булган хәлләр шушы. Бары да дөрес. Халәф, Яил, Нафан, Миньямин белән бергә син дә Гайсәнең кем булуын белдең. Гайсәнең Алла улы булуына ничек ышана башлаганымны, аны минем белән булырга чакыруымны күрдең. Сиңа да сайларга вакыт җитте. Хәзер Гайсәдән кичерү сорарга телисеңме? Син әйтә аласың. Мин әле аңлап бетермим. Әти, әни белән сөйләшеп карарга телим. Мин әле әзер түгел дип. Я булмаса, әйе. Гайсә минем белән бул дип әйтә аласың син. Гайсә, бөтен гөнаһларымны кичер дип, бөтен начар эшләремне, сүзләремне мәңге синең белән яшисем килә дип әйтә аласың аңа. Әйе дип әйтергә теләсәң, Аллаһка бу турыда үз сүзләрең белән дуга кыл. Теләсәң, минем белән бергә әйт. Аллаһым, ышанам, Гайсә синең улың. Минем дөрес булмаган эшләрем, уйларым, сүзләрем өчен Гайсәнең хачта үлгәненә рәхмәт. Гайсә, кичер мине зинһар. Гайсә, минем белән мәңге-мәңге бергә бул. Син теләгәнчә булырга ярдәм ит миңа. Мине ишеткәнең өчен рәхмәт сиңа. Шулай дип дуга кыласың киләме? Әгәр риза булсаң, бергәләп сөйләшик Алла белән. Мин дуга кылам. Син минем арттан кабатлап бар. Аллаһым, ышанам, Гайсә синең улың. Гайсәнең хачта үлгәненә рәхмәт. Минем бөтен дөрес булмаган эшләрем, сүзләр өчен кичер минем гөнаһларымны. Гайсә, мәңге минем белән яшә, бергә бул. Син теләгәнчә булырга ярдәм ит миңа. Мине ишеткәнең өчен рәхмәт. Амин. Ышан Аллаһка һәм белеп тор. Ул сине ярата, кичерә. Безнең белән дуга кылган булсаң, бу турыда әти-әниеңә, дусларыңа сөйләсәң яхшы булыр. Тормышыңда иң кызыклы маҗара башлана. Ходай Гайсә белән дус булып, бергә яшәү. Алла белән бергә яшәү турында 4 киңәшем бар. Көндә Алла китабын, Инҗилне укы. Бу китапта Алла бик күп вәгъдәләр бирә. Алла белән сөйләш. Аның белән һәр вакытта бөтен нәрсә турында сөйләшә аласың. Моны танышларыңа да сөйлә. Аны белүчеләр, яратучылар белән күбрәк булырга тырыш. Без сиңа Гайсә турында чын булган хәлләрне сөйләдек. Хәзер шират синдә. Хәзер син сөйлә.